Инде җәмәгать Рамазан айының беренче атнасы бетте дә. Һәм һәрбер кеше үз-үзенә шушы атнада нәтиҗә ясарга тиеш. Бу атнаны ул ничек үткәргән? Һәм ул күңелендә нәрсәләр сизә? Аллаһ субханаһу ва тааля Куръани Кәримдә ураза тотуның максаты ул тақва, тахқиқсыз тақвалыкка ирешерсез диде. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون дип Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля ураза хакында, сиям хакында баян итә. Сезгә кадәр килгән кавымнәргә дә ураза тотырга фарыз кылынды. Һәм сезгә дә шулай ук ураза тоту фарыз кылынды. Тахқиқсыз тақвалыкка ирешерсез дип. Димәк, безнең ураза тотуыбыз шушы Рамазан айында бигрәк тә аның тәэсире, аның нәтиҗәсе безнең тақвалыгыбыз артырга тиеш икән. Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалядан куркуыбыз артырга тиеш икән. Шуның сәбәпле аның җимешләре ул да булса изге гамәлләребез артып, гынаһлы гамәлләрдән ерак булырга тырышырга тиешбез икән. Менә шушы күрсәтә, хөрмәтле җәмәгать, безнең менә шушы атнада Рамазан айының бәрәкәтеннән без файда алганбызмы, яисә алмаганбызмы? Әгәр дә шушы атнадан соң, шушы атнада кылынган гыйбадәтләрдән безнең тагы да изгелекләр кылырга теләгебез арткан икән, гынаһлардан ерак булырга теләгебез арткан икән, димәк, әлхәмдүлиллаһ, без менә шушы тақвалыкка ирешә торган сәбәпләрне эшлибез. Димәк, безгә менә шу Рамазан айының бәрәкәте тия дигән сүз. Әгәр дә инде безнең шушы атнабызда изгелек кылырга да теләкләребез юк икән артык, һәм дә шулай гынаһлардан да арынмыйбыз икән, мисал өчен. Димәк, ул вакытта, шушы вакытта без менә шу Рамазан айының бәрәкәтен алмыйбыз җәмәгать. Шуңа күрә һәрбер мөэмин мөселман шукласын, үз-үзенә хисап кылсын. Менә бер атна үтте, аның теләге арттымы изгелекләр кылырга? Аның теләге яхшылыклар, күбрәк гыйлем алырга, Куръани Кәрим укырга, күбрәк намазлар башкарырга, һәм башка изгелекләр эшләргә теләге арттымы яисә юкмы? Һәм ул менә шушыны эшләргә сәбәпләрен кыламы яисә юкмы? Әгәр дә юк икән, димәк, ул уразаның максаты хакында уйлансын җәмәгать. Һәм дә инде мөэмин мөселман шушы айның бәрәкәтен алачак әлбәттә. Аллаһ субханаһу ва тааляның мәгъфиратына ирешәчәк әлбәттә, әгәр дә ул шушы айны тиешенчә башкара икән. Шушы айда кирәкле гамәлләрне кыла икән, һәм кирәкмәгән, ягъни гынаһлы булган, яисә файдасы булмаган гамәлләрдән ераклаша икән. Ул менә шушы айның бәрәкәтенә һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааляның мәгъфиратына да ирешәчәк. Әйне кем дә кем шушы айда, Аллаһ субханаһу ва тааля улуглаган айда изгелекләр кылырга ашыкмый икән, киресенчә гынаһлар кылып, начарлыклар эшләп, гайбәт сөйләп һәм башка фахишлекләр башкарып, шушы айны үткәрә икән, ул кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисендә килгәнчә Җәбраил фәрештәнең дугасына лаеклы булачак. Чөнки Җәбраил фәрештә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм минбәргә менгән вакытта 3 тапкыр амин дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорагач, Пәйгамбәрбез 3 тапкыр амин дип әйтә. Пәйгамбәрбездән сорагач, нигә син 3 тапкыр амин дип әйттең дип әйткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуларның берсе, ул да кемгә Рамазан ае ирешеп тә Аллаһ субханаһу ва тааляның мәгъфиратына ирешмәгән икән, аңа хәсрәт ва үкенеч булсын дип Җәбраил фәрештә әйтә. Һәм мин амин дип әйттем дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Димәк, әгәр дә без шушы Аллаһ субханаһу ва тааля улуглаган айда битараф булып, гафиллектә булып, һаман гынаһларыбызны калдырмыйча, гынаһлар башкарып, һаман изгелекләргә ашкынмыйча шушы айны үткәрәбез икән, менә шу хадис астына туры килергә мөмкин без. Аллаһ сакласын. Җәбраил фәрештә дуга кылган, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм амин дип әйткән. Моннан да зур булу, нәрсә булу, нәрсә булырга мөмкин. Шуңа күрә инде сак булырга кирәк, хөрмәтле җәмәгать, һәм шушы айны тиешенчә үткәрергә тырышырга кирәк. Һәм Рамазан айының көндүзләре никадәр изге булса, аның төннәре дә шуның кадәр изге. Кайбер кешеләр көндүзләрен, әлхәмдүлиллаһ, ураза тоталар, күп зикрдә булалар, Куръани Кәрим укыйлар, һәм башка изгелекләр башкаралар.
Әмма дә ләкин төн җитүгә алар инде Рамазан аеның төненә икенче төрле карый башлый. Мисал өчен ул гайбәт сөйләүдән дә тартынмый. Яисә башка гамәл, гынаһлы гамәлләрдә кылудан тартынмый. Яисә вакытын бушка үткәрә. Җиңеллек белән карый. Янәсе көндезен үткәрде ул уразада. Төнендә инде аның нәрсә? Ул инде үзенә ирек бирә бер никадәр. Нәфсенә ирек бирә бер никадәр. Алай булырга ярамый, хөрмәтле җәмәгать. Чөнки Рамазан аеның көндезләре никадәр изге булса, аның төннәре дә шуның кадәр изге. Һәм алай гына да түгел. Төннәрен Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәала Рамазан аеның төннәрен әле билгеләп куйган таравих намазлары белән. Таравих намазлары белән. Төннәрен бары тик безгә ашарга, эчәргә һәм башка Аллаһ Субхану ва Тәала рөхсәт иткән гамәлләрне кылырга ярый. Һәм шуның өстәвенә әле без онытмаска тиешбез, хөрмәтле җәмәгать. Рамазан аенда шундый зур бер изге гамәл бар, ул да булса таравих намазлары башкару. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Ман қама Рамазана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbi." Кем Рамазан аен иман белән, ягъни Аллаһ Субхану ва Тәала ризалыгы өчен ихластан һәм Аллаһ Субхану ва Тәаладан әҗр савап өмет итеп кыямда үткәрә икән, ягъни таравих намазларын укый икән, аның элекке кылган гынаһлары кичерелер дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә бәян итә. Шуңа күрә әле Рамазан аеның төннәренең үзенчәлеге ул шушы Рамазан аеның төннәрендә менә шу төнге намаз, таравих намазының шәригатьтә булуы. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте. Ул мәҗбүри һәм фарыз гамәл түгел. Һәм кызганычка каршы күп кенә кардәшләр бу фарыз түгел дип, бу бит безгә мәҗбүри түгел дип таравих намазларына җиңел карыйлар. Ләкин хөрмәтле җәмәгать, Рамазан аены елна бер генә килә. Шушы айда сабыр итеп, Аллаһ Тәаланың ризалыгына ирешер өчен таравих намазларын без укырга, тырышырга тиешбез. Бу бит сөннәт кенә дип карыйсы түгел җәмәгать. Сөннәт кенә дип карар идек, әгәр дә безнең таулар изгелекләребез булып, гынаһлардан арына торган бәндәләр булса. Без бит көннәрен һәм төннәрен гынаһлар башкарабыз. Әле бу фарыз түгел, сөннәт кенә дип Аллаһ Субхану ва Тәала, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтеп калдырган сөннәтләрдән баш тартабыз. Әле безнең дәрәҗәләребез шуның кадәр зурмыни сөннәтне башкармаска. Сахабалар, хөрмәтле җәмәгать, ни кадәр изгелекләр эшләп, ни кадәр гынаһлардан ерак булып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтен калдырмаганнар. Шуңа күрә инде тырышырга кирәк. Шушы айда, елга бер генә килә торган айда таравих намазларында катнашырга. Гомумән төнге намаз ул бик саваплы намаз. Аллаһ Субхану ва Тәала Куръан-ы Кәримдә берничә урында төнге намаз хакында бәян итә. Мисал өчен мөэминнәрне сыйфатлаган вакытта Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәала Фуркан сүрәсенең 46-нчы аятында әйтә: "Валлазина ябитуна лираббихим суджадан ва қияма." Шулар койсылары, ягъни мөэминнәрнең бер сыйфатлары төннәрен сәҗдәдә һәм қиямда үткәрәләр ди. Төннәрен сәҗдәдә һәм қиямда үткәрәләр. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тәала төннәрен сәҗдәдә һәм қиямда үткәрүче, төнге намазын башкаручы мөэмин мусламаннарны мактый. Шулай ук Сәҗдә сүрәсендә Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәала әйтә: "Татаҗафа җунубухум анил мадаҗи'i яд'уна раббахум хауфа ва тама'a." Алар үзләренең ятакларыннан яннарын күтәрәләр, ягъни ятакларыннан торалар, йоклый торган урыннарыннан торалар һәм Раббыларына куркып, һәм Аллаһ Субхану ва Тәаланың җәннәтен өмет итеп, алар дугада булалар. Төнге намазларын башкаралар дип Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәала мөэмин мусламаннарның тагын бер сыйфатын бәян итә. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Афдалус салати ба'дал фарида салатул лейли." Муслимдә китерелә торган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Фарыз намазыннан соң иң хәерле булган намаз ул төнге намаз ди." Ягъни иң хәерле нәфил намазы җәмәгать ул төнге намаз, кыямул лейл. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә кергән вакытта Абдуллаһ ибн Салам радиллаһу анһудан китерелә торган бер хадистә әйтә: "Иң беренче миннән аннан ишеткән сүзләр шушындый булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Эй кешеләр, бер-берегезгә сәламнар әйтегез. Ягъни сәламнарны таратыгыз, бер-берегезгә сәламнар биришегез. Һәм бер-берегезне ризык белән кунак итегез" диде.
һәм туганчылык җепселәрен бәйләгез, һәм төннәрен кешеләр йоклаган вакытта намазда булыгыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә бәян итә. Шуңа күрә менә монда да төннәрен, башкалар йоклаган вакытта син төннәрен намазда, гыйбадәттә буласың икән, димәк бу мөэминнәрнең шундый зур сыйфаты һәм бик саваплы гамәл икәнен күрсәтә. Инде таравих намазына килгән вакытта инде әйтеп үтелгән теге хадис, кем Рамазан аенда иман белән һәм ихтисаб белән кыямда тора икән, аның элекке кылган гөнаһлары кичерелер дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә әйтә. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 2 яисә 3 көн таравих намазын укыган һәм көн саен кешеләр саны арткан, аннан соңына чыкмаган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям таравих намазына. Һәм ни өчен чыкмаган? Мин сезнең өчен курыктым, чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля моны фарыз иттерде һәм сез моны үзегез күтәрә алмаячаксыз дип. Шуңа күрә мин аны калганнарын өемдә үткәрдем дип. Ләкин сахабалар аны дәвам итәләр һәм мәчетләрдә бергәләшеп таравих намазы укый торган булалар. Һәм узын сүрәләр кушып сахабалар укый торган булалар. Шуңа күрә таравих намазының аның асылы узын сүрәләр кушып уку. Аллаһ ризалыгы өчен бер генә ай узын сүрәләр кушып, Коръәни Кәрим мисал өчен чыгып, шушы таравих намазларын башкарабыз икән, иншааллаһ менә теге хадистә килгәнчә гөнаһларыбыз кичереләчәк элеккеге. Һәм без моңа өмет итеп һәм ихлас күңелдән шушы гамәлне башкарырга тырышырга тиешбез. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем имам белән кыямда торып, имам киткәнчә аның белән бергә намаз укый икән, менә шу таравих намазын, аның төне буе намаз уккан кебек аңа әҗер савап язылыр ди. Шуңа күрә әгәр дә без ястү намазын имам белән башлап җибәрәбез икән, һәм имам витр белән тәмамланган кеше, аның белән бергә намазда торабыз икән таравих намазында, димәк без төне буе намаз уккан кебек әҗер савап алабыз. Әгәр дә имам 20-не укый икән мисал өчен, без аның белән имамга оешулар да аның белән 20-не укып тәмамларга тиешләр. Ягъни ястүдән башлап витрга кадәр. Кайбер кардәшләребез 8 генә рикат укып китәләр. Әлбәттә инде әгәр дә ашыгыш эшләре бар икән, башка эшләре бар икән, мисал өчен анда инде гүзүрләре бар икән, берни зыян да юк. Хәтта гүзүрләре булмаса да зыян юк, әмма дә ләкин зур әҗер саваптан мәхрүм булабыз. Әгәр дә без мисал өчен имам 20-не укып, әсез 8-не генә укып чыгып китәсе икән, төне буе намаз укылган әҗер саваптан мәхрүм булар. Шуңа күрә имам ничә укый, шулай аңа ияреп укырга кирәк. Һәм шул вакытта төне буе намаз укыган кебек әҗер саваплы булачакбыз иншааллаһ. Һәм таравих намазы аталган таравих намазы дип, чөнки 4 рикаттан соң бераз ял итеп тору бар. Һәм шушы менә ял итеп тору, ул инде менә шушы сәбәпле кайбер аңлатмалар буенча таравих намазы шушының сәбәпле аталган. Һәм дә шулай инде катнашсыннар таравих намазында хатын-кызлар да, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ субханаһу ва тааляның куллары булган хатын-кызларны мәчетләргә килүдән тыймагыз дип Бухари һәм Муслимдә китерелә торган хадисләрдә бәян итә. Шуңа күрә әгәр дә куркыныч юк икән, иминлек бар икән мисал өчен, инде хатын-кызларның да таравих намазларына килүләре бик файдалы һәм бик саваплы булыр. Инде Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля шушы Рамазан аен тиешенчә безгә үткәргә насыйп итсен һәм шушы айда аның мәгъфиратына ирешүче бәндәләрдән булырга насыйп әйләсен. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Шулай ук шушы айның тагын бер үзенчәлеге, ушбу айда Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля безнең кылган дугаларыбызны кабул итә. Һәм Бакара сүрәсенең 185-нче аятында Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля Рамазан ае хакында безгә әйтә: "Шахру Рамазан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан." Һәм ахырга кадәр. Инде 186-нчы аятында Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля дуга хакында булган аят индерә. Әгәр дә минем кулларым миннән сорасалар минем хакында, син аларга әйт, мин аларга якын, аларның кылган дугаларына җавап бирәмен. Шуңа күрә инде тәфсир галимнәре әйтә, ни өчен Аллаһ субханаһу ва тааля Рамазан ае хакында булган аяттан соң дуга кылу хакында булган аятны индерде дип. Чөнки шушы айда, Рамазан аенда, Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля безнең кылган дугаларыбызны кабул итә. Ифтар вакытында гына түгел, авыз ачкан вакытта гына түгел, бәлки көне буена һәм төне буена Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааляның рәхмәте киң, ул безнең кылган дугаларыбызны кабул итәчәк. Шуңа күрә без
dua kılarga tiyişmiz. Özübüz için dua kılarga tiyişmiz. Әти-әниләребез için dua kılarga tiyişmiz. Балаларыбыз için dua kılarga tiyişmiz. Авыру булган кардәшләребезгә шифа бирсен дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Вафат булган кардәшләребезне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кичерсен дип дуа кылырга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән менә шу үзебез өчен, җәмгыятебез өчен, бөтен мусульман илләре өчен тынычлык, иминлек сорарга тиешбез. Рамазан ае бер генә килә елына тагын бер кат. Без менә шушы үзебезнең кардәшләребез хакында да уйларга тиешбез. Кардәшләребез өчен дә дуалар кылып торырга тиешбез. Гаепсез кардәшләребез гаепле булып калмасын дип шушы айда без дуа кылып торырга тиешбез. Без бу нәрсәгә күз йомырга тиеш түгел. Ишетмәгән, күрмәгән кебек. Күпме гаепсез кардәш бүгенге көндә тоткынлыкта хөрмәт җәмәгать. Без Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән дуалар кылып сорарга тиешбез. Раббым, гаеплеләр җәзасын алсын. Мәкр кылучылар үзләренә каршы менә шу мәкрләр булсын. Һәм дә гаепсез булган кардәшләребезне гаепле дип тапмасыннар. Дип Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән дуалар сорап торырга тиешбез җәмәгать. Үзебез турында гына уйлыйбыз түгел, кардәшләребез турында да уйларга кирәк. Һәм шулай кардәшләребез өчен, бөтен мөэмин мусульманнар өчен истигъфар кылырга тиешбез. Бу безнең бурычыбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, хәтта иманы булмас шул кешенең әгәр дә ул үзе тук булып күршесе аш килеш утырса диде. Без бүген тук, күршеләребез аш булса, бу нинди нәрсә була инде? Үзебез өчен дуа кылабыз икән, кардәшләребез өчен дә, бөтен дөньяда булган мөэмин мусульманнар өчен дуада үткәрергә тиешбез. Шушы Рамазан аенда иншалlah. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең кылган изгелекләребезне кабул итсен, кылган дуаларыбызны Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кабул итсен. Шушы айда тотылган уразаларыбызны Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кабул итеп, исәнлекләр биреп, калган көннәрне дә тиешенчә үткәрергә, тиешенчә уразаларны тутырга, тиешенчә таравих намазларын укырга, тиешенчә Коръән Кәримне укып чыгарга һәм башка гыйбадәтләр кылырга Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җиңеләйтсен. Һәм Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне гөнаһлы гамәлләрдән, ул яратмый торган гамәлләрдән, ул яратмый һәм сөйми торган сүзләрдән ерак кылсын Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә.